Исәнмесез, кыйммәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Ком сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Россия Дәүләт Думасы депутаты, Думаның милләтләр эше буенча комитет рәисе урынбасары Илдар Гыйлметдинов. Илдар әфәнде, исәнмесез. Исәнмесез. Илдар әфәнде, сезнең алда, безнең алда бүген Россия масштабында быел бик зур чара тора, бик зур эш тора, ул да булса Россия масштабында халык санын исәпкә алу, без инде аны икенче төрле җан исәптә дип әйтәбез. Иң беренче ачыклап китик әле. Менә җан исәп, халык санын исәпкә алу дигәндә, күп кенә тамашачыларыбызда шундый фикер бар, халыкның санын гына исәпкә алалар, халыкның санын билгелиләр дигән. Менә моның мәгънәсе нәрсәдә бу чараның? Ул нәрсәләрне күз уңында тота? Әһәмияте нидән гыйбарәт? Әлбәттә, бик әһәмиятле чара, ул шушы ООН тәкъдим иткән юнәлеш буенча 10 ел уртача дип әйтик инде ел дәверендә һәр 10 ел сайын булырга тиеш. Ул теге бераз менә безнең 2002 елда булды, аннан 2010 елда булды. Хәзер инде менә 2020 елда октябрь айында үтәчәк, бер ай эчендә дип әйтик инде аның сроклары. Әлбәттә, аның әһәмияте безнең илебезнең киләчәген билгеләгәндә һәм шушы төрле дәүләт программаларын, төрле башка төрле юнәлештәге чараларны уздырганга кулланыла торган халык санын алу. Әлбәттә, анда менә 23 сорау билгеләнгән шушы анкетада, айрым рәвештә тагын 7 сорау бар, ансы гел йорттагы хуҗалык турында. Шуңа күрә аның эчтәлегендә семьяда ничә кеше, сезнең иптәшегез кем, сезнең балаларыгыз, сезнең белемегез нинди, ничә класс белемегез бар, сез каян бу урынга килгәнсез, Россиягә кайчан күчеп килгәнсез, һәм башка сораулар. Һәм әлбәттә инде сораулар, сезнең нинди йортта торасыз, сезнең ничә бүлмәгез бар, сезнең суыгыз бармы, сезнең утыгыз бармы, сезнең канализациягыз кулланылганмы? Шушы әлбәттә шушы мәгълүматлар аннан соң инде киләчәктә менә шушы ил тарафыннан формалаша торган төрле программаларга исәпкә алыначак. Ягъни моны хөкүмәт өйрәнә моның күрсәткечләрен. Әлбәттә, хөкүмәт өйрәнә күрсәткечләрен. Һәм әлбәттә инде анда мин әле әйтеп китмәдем, милләтең нинди телләрне беләсең, туган телең нинди. Булар барсы да шулай ук менә киләчәктә шушы телләр программасыларын билгеләүдә, шулай ук илдә гомумән нинди милләтләр яши, нинди юнәлештә барабыз без. Әлбәттә, анда шушы демография мәсьәләләренә кагылган темалар да бар. Күрәсез, без соңгы вакытта нинди күп демографияга кагылган мәсьәләләрне хәл итәргә тырышабыз. Безгә шуңа күрә ул мәсьәләләрне дә белеп һәм нинди программалар аркылы эшләргә кирәк икәнен, хәл итәргә кирәк икәнен аңлау өчен ул нәрсәләрне дә белергә кирәк. Бүгенге көндә менә Россия масштабында дип әйтик, җан исәпне алуга нинди әзерлек эшләре бар. Менә һәм сезнең менә бу комитетның бу чарага турдан-туры катнашы нәрсә белән бәйле? Күп кенә эшләре инде эшләнгән, федераль югарыкта комиссия бар, урыннарда комиссияләр төзелгән, шулай ук тиешле акча чыгымнары бүлеп бирелгән. Шушыны ул арзан гына эш түгел, чөнки шуны оештырган өчен анда йөргән өчен, шушы халык саны алган кешеләр өчен түләргә төрле әлбиттә без быел аерма буларак беренче тапкыр шушы халык сан алу интернет аркылы уздырылачак. Бу әле булганы юк иде. Һәрбер кешенең мөмкинчелеге бар. Шушындагы анкетада каралган сорауларга җавап бирергә интернет аркылы, интернетның төрле ресурслары кулланылачак. Бу Росстат инде үзе аны зур теге төп оешма буларак шушы халык санын оештыручы үзе аерып алачак, нинди интернет ресурслары аркылы. Андагы мәгълүматлар, кешенең мәгълүматлары, әлбәттә алар тиешле бер парольләр аркылы гына кулланылачак, билгеләнәчәк, берни дә читкә таралачак түгел. Менә мини кичнә генә
теге халык сан алу вакытында каядыр 3% кулланган интернет аркылы. Әлбәттә инде бигрәк тә авыл җирлегендә шулай почталарда яки анда шушындый башка төрле җәмәгать үзәкләрендә кеше килеп шунда язып, шунда да килә ала, тутырала, анда да аңа ярдәм итәчәкләр. Шундый менә оештыру мәсьәләләре хәл итеп бетерелгән. Безнең комитетка бигрәк тә сораулар, шушы ничек итеп милләтне күрсәтүле куелган анкетада, ничек итеп туган телләрне күрсәтү куелган. Күп кенә кешеләрдә аңлашылмаучылык бар. Алар уйлыйлар, анкетада бөтен милләтләр саналган икән, аларны бүлә-бүлә куйганнар икән, миңа бары тик шунда тамагына куясы калган икән дип. Һәм башкалар. Халык сан алу булачак, читтән килеп бездә эшләүче мигрантлардан да. Монда яшәгәннәреннән дә һәм вакытлыча килүчеләргә дә. Алар өчен шулай ике төрле анкета каралган. Әлбәттә аларга инде сораулар 6-7 сорау. Кыскача гына, кем син, каян килгәнсең син, нинди эш башкарасың. Шуңа күрә безгә моны да белү әһәмиятле. Безгә белергә кирәк, нинди хәрәкәт бара, миграция хәрәкәте, кайсы регионнарга күбрәк килә, һәм башкалар кайсы илләрдән киләләр. Бу мәсьәләләрен дә теге дәүләткә үзенә күзәтеп барга. Әлбәттә, ул җиңел булачак түгел, үзегез алар артыннан куып җөреп булмый бит инде. Ләкин регионнар белән берлектә, миграция хезмәткәрләре белән берлектә, һәм шулай ук шушы мигрантларның төрле җәмәгать оешмалары белән берлектә булган кадәр максималь рәвештә санын алу булачак. Илдар әфәнде, менә без инде гомуми күзлектән чыгып карап берникадәр бәя бирдек. Бу чарага дип әйтик, хәзер инде менә конкретрак безнең авырткан һәм күп санлы безнең тамашачыларны борчыган пунктларга төгәлрәк тукталып китсәк әйбәт булыр иде. Күптән түгел Бөтендөнья татар конгрессы шәхси адвокатлар коллегиясе белән килешү төзеде. Ул инде хокукый үзәк булдырдылар. Бу хокукый үзәкнең максаты татарларга Россия масштабында инде юридик ярдәм күрсәтү. Бу халык санын исәпкә алу барышында бәхәсле мәсьәләләр буенча аларга ярдәм итү, судларда кирәк булса аларны яклау. Һәм әйтәләр, менә кайбер белгечләр инде мондый хокукый үзәкнең булдырылуына иң беренче чиратта күбрәк Башкортстанда яшәүче татарларның Бөтендөнья татар конгрессына күп санлы борчыган сораулар белән мөрәҗәгать итүе этәргеч бирде дип. Хокук белгечләре, юристлар әйтәләр, бу коммерцияле үзәк түгел, моның иң беренче чиратта бу сияси аспектны күз уңында тота дип. Нәрсә дип әйтерсез? Моның сияси ягы нәрсәдән гыйбарәт була? Әгәр дә алай дип әйтәләр икән. Мондый сораулар булырга мөмкин. Кешеләр шушы халык санын аңлауның эчтәлеген аңламаучылар һәм шул ук анкетаны күрмәгән кешеләрдә. Әгәр дә аны карасагыз, монда ул сорау сезнең милләтегез нинди дигән сорау. Әйтәсе килә, шушы халык сан алучылар рус телендә генә түгел, башка телләрдә дә анкетада булдырылачак. Һәм әлбәттә инде алар кагаз белән йөрмичәкләр, планшет белән йөришәкләр. Анда татар телендә дә булачак, 10 телдә ул анкеталар тәрҗемә ителәчәк. Әгәр дә кем үз туган телендә безгә татарлар татарча да булачак анда үзенең әйтәсе килә икән, аңа андый мөмкинчелек бирелә. Әйтелгән бер генә шушы пункт белән синең милләтең. Сез беләсез, безнең Конституциянең 26-нчы статья нигезендә беркем дә кешене үзенең милләтен күрсәтергә мәҗбүр итә алмый. Бу Конституцияны бузу дигән сүз бернинди оешмада, бернинди кешедә, бернинди дәүләт җитәкчесендә беркем дә мәҗбүр итә алмый. Менә кеше үзе ничек итеп әйтә, шул килеш аны язучы язып куя. Әйтә икән татар дип, татар. Әйтә икән рус дип, рус. Шуңа күрә мин әйтәсем килә, язып куя икән үзен лунатик дип, яки анда марсианин дип. Сез беләсез, узган сайлауларда, узган халык андыйлар да булды, ләкин алар бик сирәк. Шуңа күрә мин уйлыйм, менә алдагы булган очраклар кебек кемнедер мәҗбүр итү булырга тиеш тә түгел.
һәм мин уйлыйм мөмкин булачак та түгел. Ул гына түгел әле, без менә шушы комитетта инде алдан бу мәсьәләне караган идек. Безнең шундый тәкъдим дә бар. Шушы законга өстәмәдә кертергә, әгәр дә шундый мәҗбүр итүчеләр барлыкка килә икән, аларны җәзага тартырга мөмкин. Административ җаваплылык, име? Әйе, административ җаваплылык. Шундый законны без эшләдек, аны хәзер хөкүмәткә җибәрдек. Хөкүмәтнең әгәр дә моңа аңлавы, каравы бар икән, без аны законны да кабул итәргә тиеш. Бу кемнедер теге административ җәзага тарту турында түгел, бәлки белеп торсыннар. Алай эшләргә ярамый, әгәр дә кешене мәҗбүр итеп йөрисең икән, эшлисең икән бу эшне, бу чиракта сиңа җаваплылык каралган. Һәм анда әйбәт кенә штраф суммалары каралган. Моның өчен шушы халык санын оештыручыларның да бар мөмкинчелек бар, ниндидер нәрсәдер шушны мәҗбүр итү күрелә икән, һәрбер кеше шалтырата ала, телефоннар аркылы, телефоннар күрсәтеләчәк, һәм шунда ук шушы комиссия, район, республика һәм федераль комиссияләр бу мәсьәлә буенча шунда ук гамәл кылачаклар. Әгәр дә инде анкетада ниндидер хилафлыклар китерергә мөмкинлек юк икән, әгәр дә инде җан исәпне алучылар кешенең авызыннан ишеткәнлегенә төгәл генә язалар икән, ни өчен менә безнең менә шушы халык саны исәпкә алу алдыннан бигрәк тә менә күрше республика Башкортстан белән ике арада ниндидер менә шундый шиктан тыш хәрәкәтләр башлана. Шиктан тыш кемнеңдер белдерүләре башлана. Галимнәр үз тарафыннан территорияларны, җирлекләрне, менә бу безнеке булган, менә бу аларныкы булган, ягъни бүлгәләү дип әйтик. Барбер бу инде яшерен батырны түгел, интернет челтәрләрдә ул без аларны күреп барабыз, җан исәп алдыннан ике республика, ике халык арасында ниндидер бер тузанышы бала. Менә әгәр дә инде шундый хилафлыкларга юл ябык икән, кая, ни өчен без монда шундый сүз куптарабыз? Аны тыныч кына бер-береңне каралтмыйча, бер-береңгә пычрагатмыйча гына үткәрү мөмкинлеге бармы, юкмы бу җан исәп? Әлбәттә, аның бит инде шулай булуга, борчылуга мисалы да бар, үзегез беләсез. Аның яшерен батырын түгел, алдагы халык саналу вакытында шул Башкортстандагы безнең яшәгән татарларыбызның бер өлеше башкорт дип язылдылар, һәм бүтән чиракта да алар үзләре теләкләре белән эшләнмәде, административ ниндидер аларга йогынты булды. Шуңа күрә сез әйткән сораулар барлыкка килә. Һәм ул нигезле дә бу елда шулай булмас микән дигән шикләр белән безнең халык яши, бигрәк тә җәмәгать шәхесләре шулай борчыла. Мин шуңа күрә әлбәттә бүгенге көндә анда 10-15 ел булган кебек хәләт юк. Безнең шул ук республикалар арасында аңлашу бик зур. Безнең республика җитәкчесе дә, Башкортстанның республика җитәкчесе дә, алар дус булып, аралашып, эндәшешеп эшлиләр. Шуңа күрә мин ниндидер күрше республика тарафыннан, безнең тарафтан да бу мәсьәлә буенча ниндидер йогынты ясау, мәҗбүр итәргә тырышу булырга тиеш түгел. Тагын бер тапкыр әйтәм. Хәзер бу мәсьәләне федераль үзәктә дә нык контрольгә алдылар. Тикшереп карап торачаклар. Мәҗбүр итү булуы мөмкинчелеге тууга, шунда ук тиешле бу мәсьәләгә реакция булачак. Әле мин тагын бер тапкыр әйттем бит. Без шулай ук менә шушы административ законнарга төзәтмәләр дә кертәбез. Һәм беркем дә бу мәсьәлә белән уйналачак түгел. Тагын бер мәсьәләгә әйтеп китәсем килә, менә безне бүлгәлиләр икән анда, Астрхан татарлары, татарга инде эшләндә, Себер татарлары. Әлбәттә, кешене без алай язмагыз дип мәҗбүр итә алмыйбыз. Ләкин узган ел саннарын карасагыз, алар барсы да Астрхан татар дип язылганда үзен, Мишәр дип язганында үзен, алар барсы да татарлар төркемендә. Әлбәттә, аны автомат, чөнки шулай укый, чөнки ул дип татар дип язылмаган, Астрахан дип татар дип язылган, ләкин алар барсы да татарлар астында. Шуңа күрә бу нәрсәдән куркырга кирәкми, һәм
теге шуның аркасында татарларның саны кирәк микән дип уйларга кирәк. Әле тагын безнең бит әле туган телне дә билгеләү бар. Кайбер очракларда туган тел буенча да билгеләнә. Менә мәсәлән мин үземне анда ниндидер теге шулай ук башкорт татар дип язам икән, ләкин мин үземнең күрсәтәм икән туган телемне татар дип, әлбәттә шундый очракта да ул татар группасына языла. Ягъни туган телдән милләтне әлбәттә күрсәтә. Әлбәттә Туган тел графасында. Менә сез әйтеп киттегез, бу анкетада инде 20дән артык сорау. Ни өчен безне аеруча менә шушы милләт һәм туган тел графалары шулкадәр борчый һәм дулкынландыра? Ни өчен без башка графалар турында сөйләшмибез дә? Ни сәбәпле ул безгә әһәмиятле? Телебез гаделлек булсын дип, нишләп безнең халыкны башка төрлегә яздыралар, мәҗбүр итәләр яки инде этәрәләр, бәлки мәҗбүр дә итмәгәннәрдер, үгетлиләр, этәргәннәрдер. Шуңа күрә үгетләргә була, ләкин мәҗбүр итәргә ярамый. Ул шунлыктан да безнең иң беренче рәттә әһәмиятле. Икенчедән, әлбәттә, инде безнең горурлыгыбыз, без бит инде гел үзебезне Рәсәйдә икенче халык дип йөртәбез. Сан буенча да шунлыктан да чыгыптыр инде ул бездә менә күңелгә кереп калган. Нишләп әле без кимергә тиеш, нишләп әле без икенче халык булып калырга тиеш. Безнең Рәсәйнең сәяси җәмәгать тормышына йогынтыбыз зур. Һәм әлбәттә без бит инде Татарстан турында гына әйтмибез, бүгенге көндә татарларның менә без шулай булганбыз. Безнең кадәр читкә чәчелеп яшәгән Россия күләмендә халык ул бик сирәктер. Шулай. Бик сирәктер. Бу яктан да чыгып без омтылабыз бер кешене дә югалтмаска. Бу безнең ничектер менә менталитетка кергән минде. Мин үзем аның өчен теге менә үлергә һәм без икенче булырга тиеш дигән теге олай дип уйламыйм. Урак кычкырып барырга кирәк, без барыбер икенче булачакбыз. Шуңа күрә матур иттереп, акыллы иттереп үзеңнең халкың белән үзеңнең милләтең белән горурланып язарга кирәк. Мин һәр вакытта да менә кайгыны яшәсәк тә без бит тырышабыз инде үзебезнең телне саклап калырга, гореф-гадәтләрне. Мин теге автоном җитәкчесе буларак күп регионнарда йөрим, күп чараларда катнашабыз. Шуңа күрә бу яктан да безгә әһәмиятле. Мин тагын бер бик зур мәсьәләне күтәрмәкче булам. Безгә менә сез әйттегез, халык сан алучы дөрес язсын иде дип. Халык менә монда интернет системасында күренеп китә һәм халык сан алучы кешеләрнең аларга теге тәкъдим мәгълүмат формасында язылган бер вариантында иде. Баштагы без караган вариантта. Әгәр дә кеше үзенең милләтен күрсәтмәсә, сез аңа әйтегез. Сез күрсәтергә тиеш. Һәм сез әгәр дә кыйнсынасыз икән, берничә милләт итеп үзегезне языгыз дигән тәкъдимләр бар иде. Менә мин аңа шунда каршы чыктым. Мин әйтәм, халык сан алучы кеше ул милләт турында андый юнәлештә бирергә тиеш түгел. Менә сезнең бар мөмкинчелегез үзегезнең милләтегезне язарга, шуның белән булды. Ниндидер аңа төртергә, анда яки анда әйдәгез әйтеп җибәрергә, кыйнсынасыз икән 3-4-не языгыз анда дип, андый нәрсә булырга тиеш. Безнең белән бу фикер белән безнең шушы халык саналучы оештыручылар ризалашты һәм андый теге русча әйткәндә подсказкалар булырга тиеш түгел. Иң әһәмиятлесе. Менә безнең узган сану бу безнең өчен нык әһәмиятле. Узган санда без карасак, менә бер 500 меңгә якын кеше үзенең милләтен күрсәтмәгән. Ләкин 5 миллионга якын кеше безнең шушы халык саналуга тартылмаган. Булар читтә калган. Булар я монда халык сан алучы барып җитмәгән, я алар өйдә булмаганнар, я ачмаганнар, я халык сан алучы кирәк дип тапмаган,
бардыммы дигән дә шуның белән шул. Аларга да бит инде аларның нормативлары бар. Менә син анда 550 кешене йөреп чыгарга конкрет адреслар бирелә торган. Конкрет адресларда. Шуңа күрә иң безнең борчылганы барыбер ул кешеләр турында мәгълүмат алынган, менә йортлардагы теге йорт китаплары диләр, хозяйственный китаплар бар. Шуннан алынган мәгълүматлар. Анда әлбәттә шикләнгән мәгълүматлар генә. Анда милләт турында, ягъни тел турында мәгълүмат юк. Менә 5 миллион кеше алар шулар. Һәм кайсы халыклар иң беренче ратта бу очрактан теге ни булып калдылар, теге зыян күреп калдылар. Руслар, татарлар иң беренче ратта. Һәм Украина. Чөнки без бит күп. Һәм әлбәттә процент ягыннан да шушы исәпкә алынмаган кешеләр, алар шул халыклар, шул милләтләр. Күп милләт безгә кагыла күп очракта. Шуңа күрә барып, менә без инде бурыч та куябыз. Халык сан алучылар барып җитәргә тиешләр. Алай теге пишмакка басып кына тутырга тиеш түгел. Һәм шуңа күрә без Росстатка да бурыч куябыз. Сез анда урамнан яки анда эшсез йөргән кешеләрне генә алып шушы эшкә тарта күрмәгез әле. Аларны укытырга, аларны өйрәтергә, аларны җаваплы эш белән шөгыльләнә икәнен аңлатырга дип шушындый бурычларны куябыз. Хезмәт хакларын әйбәтне куегыз. Юк кына хезмәт хакына теләсә кемне генә алып алай эшләмәгез дип без, ягъни җаваплылыкны һәм шушы теге үй китапларыннан алган мәгълүматларны менә булырга тиеш, минимум булырга тиеш. Без хәтта законнан әле шул норманы алып та куйып дигән идек, теге мәҗбүр итергән гел ләкин ул чиракта барыбер кемдер булачак ачмыйча, кемдер өйдә булмыйча. Ул вакытта без бөтенләй алар турында бернинди дә теге информация, мәгълүмат белмичәк. Шуңа гына күрә без аңа урынмадык. Ләкин бурыч менә шундый бурыч куелган. Алар үз эшләрен әйбәт итеп эшләсәләр, әлбәттә безнең әле мөмкинчелегебез бар. Бу яктан да үзебезне менә милләтебезнең санын үстерергә дип әйтмәкче булам бу фикерне. Без инде милләтнең күп санлы булуы турында сүз чыкты. Менә күп санлы булу, илдәге барган иҗтимагый сиясәт процессларда актив катнашу, үзеңне күрсәтү. Ул милләткә дип әйтик, конкрет милләткә нинди дә булса преферанс дип әйтим, бу сүзне кулланыйм. Мен инде булса икътисади яктан, башка яктанмы, нинди өстенлекләр бирә ул? Бармы аның менә шундый ягы? Ул бит инде максат теге күп дигәсеннән, ни өчен без күплеккә омтылабыз дигән сорау да туа. Ни өчен омтылабыз? Югалтмаска һәрбер кешене. Ансыда бар, без әйтәм бит инде, һәрбер милләт үзен бит инде күп итеп булырга тели. Без әле игътибар иткән булсагыз, менә безнең шулай ук Көньяк республикаларда бар кичнә-кичнә генә халыклар. Һәм алар кайбер очракта үзләрен шул кичнә халык итеп күрсәтәселәре килә. Чөнки ул халыкларның закон нигезендә кичнә халыкларга яклау һәм аларга ярдәм итү дигән законнарыбыз да бар. Менә. Бигрәк тә Себердә ул Арктик якларында югала барган инде халыкларга. Дәүләт аларга төрле льготалар бирә. Шул кичнә халыкларга анда мисал өчен алар анда балык тоткан өчен налог түләмиләр. Аларның пенсиягә чыгулары иртәрәк, аларның анда шундый тормыш алып барганга башка төрле льготалары бар дип әйтәмсең инде. Без бит аларны да белергә тиеш. Безнең менә шушы 90 бүген көндә без әйтәбез, бездә 93 293 халык бар дип. 193. Аларның 100гә якыны бу кичнә халыклар. Без әле күрәчәкбез зур гына үзгәрешләр. Аларның саны буенча, аларның телләре буенча. Менә бездә 277 тел һәм диалект дип 10нчы елдагы санал хисаплар буенча без алып барабыз. Менә без нәрсә күрәчәкбез? Без гел әйтеп килдек, бездә телләр югалмый, без әле саклап барабыз телләрне дип. Ләкин шуңа карамастан 50гә якын тел безнең югалу алдында тора. Без шушы саннардан соң нишләргә тиеш? Нинди эшне алып барырга тиеш?
Безнең әле кайбер халыкларның алфавитлары да юк. Күпме алар? Кирәкме безгә ул халыкларның алфавиты белән шөгыльләнергә, яки ике кеше генә булса, һәм аларга туган телдә китаплар юк. Менә мине дә сүгәләр бик күп, син анда менә фонд телләрне саклау фондын оештыручыларның берсе, әйтүчеләрнең берсе, каясын ул фонд, ул бит нишләп менә безгә килеп, безгә телне өйрәтми, без бит шулай иләшкән. Кемдер килеп безгә телне өйрәтергә тиеш, сакларга тиеш, алай өйрәтмәсә мәҗбүр итәргә тиеш, алай булмаса без үзебез өйрәнмәйбез. Юк, безне мәҗбүр итегез, безне өйрәтегез, безгә килеп, значит, китаплар бирегез, без шулдан соң гына үзебез әле өйрәнергә мөмкин. Шул ул фондның төзүнең төп мәсьәләләре дә менә шушы аз халыкларның бик туган телләрен өйрәнү буенча, кадрлар әзерләү буенча, әсбәпләр чыгару буенча нык авыр хәлдә икәнен күрдек без. Безгә читләрнеке кирәк түгел, әмма үзебезнекеләр исәпкә алынырга тиеш. Татарстан президенты үзенең бер чыгышында менә бу халык санына бәйле рәвештә шундый фикерен әйтте. Нимә, президент авызыннан менә чыккан менә бу сүз, ул нинди мәгънәдә кабул ителә? Президент әлбәттә борчыла, менә шушы үткәнгә карап, ниндидер теге халык саны алганда бузулар булмасын дигән кебек. Әлбәттә ул бүтән татарларның президенты буларак, әлбәттә ул теләр иде безнең халкыбыз күп булып, бердәм булып, һәм үзенең татарлыгын күрсәтүен. Үзеңнең үзеңнең милләтеңне яшереп, яки янардан әйтүдән куркып, без бит беренче дә отмыйбыз. Шуңа күрә президентның борчылуы да, теләге дә шуннан без курыкмыйча үзегезнең милләтегезне күрсәтегез. Татарстан һәм аның президенты һәр вакытта да татарлар кая гына яшәсә дә мөмкин булган кадәр без ярдәм итәбез дигән фикере булган. Менә шуннан чыгарга кирәк. Һәм шуннан чыгып татарлар шанарга тиеш, безнең президент ташламый икән. Без күбрәк ярдәм ала алабыз икән. Үзебезнең теге яшәгән регионнардан гына да түгел, әле безгә Татарстан да ярдәм итәчәк икән. Татарстан да безгә үзенең мөмкинлекләрен без бит укырга чакырабыз. Төрле чараларда оештырырга ярдәм итәбез, мөмкин булган кадәр. Телне саклау буенча әсбәпләр белән тәэмин итәбез. Президент шул турыда әйтә. Курыкмыйча бергәләп булыйк һәм Татарстан сезне ташламас дигән фикерне әйтә. Без инде мин менә хәзер бирәчәк сорауга берникадәр тукталып үттек. Җан исәп барышында менә кайсы чылбырда, кайсы баскычта менә бу хукук бузу дип әйтмим, тәртип бузуларга мөмкинлек күбрәк. Кайсы баскычлар куркыта безне? Җан исәп алып торган конкрет кеше йөргән форматтамы ул, әллә инде эшкәрткән баскычында аның күбрәкме? Беләсезме, ниндидер теге зур низаклар булыр дип уйламыйм. Шуңа күрә бүген көндә аның хәзер теге мәгълүмат алу, бүген әйттең, 2 секундтан соң синең ул мәгълүматны урнаштырырга була, сайтта да, интернетта да, теге башка төрле чаралар аркылы да, һәм шулай ук кайнар теге нигә дә шалтыратырга, элемтәгә дә шалтыратырга була. Мин нәрсәдән генә шикләнәм, безнең менә шушы халык сан алучыларның квалификациялары ничек булыр икән? Алар ничек итеп шушы үзләренә йөкләгән эшкә теге кирәк эш дип карарлар икән? Менә шушы сорауларны дөрес иттереп тутырулары һәм дөрес итеп ишетүләре, һәм алар ул халык алучылар ягыннан да шушы комиссияләр ниндер теге оператив контроль булырга тиеш дигән фикер. Бар булачакмы ул безнең андый контроль менә җирлектә, ул бит инде бөтен җиргә дә актив та җәмәгатьчелек тә барып итә алмый. Ниндидер бәлки җәмәгатьчелек ягыннан да ниндидер
җәмәгать оешмалары ягында ниндер бер теге контроль бәлки кирәктер, ниндер тыгылырга түгел, теге комачаулап йөрергә түгел, кычкырып йөрергә түгел, бәлки менә күзәтү. Шушы эшне оештырырга тиеш булган оешмалар һәм халык салучы булган кешеләр үзләренең эшләрен урынына җиткереп эшләргә тиешләр. Менә шунысы гына мине, шуны ничек тәэмин итәбез менә? Шунысы борчый. Иң борчыган урын. Без инде катнаш гаиләләр, катнаш никахлар турында берникадәр тукталып үттек. Бу безнең дөресен генә әйткәндә, бер яктан милләт өчен теге проблема да инде ул катнаш никахлар. Аны безнең җәмәгать әһелләре арасында да бу тема тирәсендә борчылып сөйләүчеләр күп. Халык санын исәпкә алганда, катнаш никахларда кемнең сүзе өстен булыр микән? Ирнекеме, хатынныкымы, әби бабаймы, балаларның хукуклары ни дәрәҗәдә? Әгәр дә, мәсәлән, баласы әйтсә, юк әти, мәсәлән, урыс татар. Баласы әйтә, әти мин татар дип языла. Сез беләсез, балык булмаган балалар өчен әтияне билгели. Ул әйтергә мөмкин. Ничек, ләкин барыбер яздыра. Җаваплылык әтияне өстендә. Җаваплылык әтияне өстендә. Инде балык булган бала. Балык булган әлбәттә үзе. Аңа беркем дә аны шулай ук әтияне тарафыннан басым булса, ул шулай ук Конституциянең 25 статья нигезендә аңа беркем дә әти дә, әни дә, бабай, әби дә мәҗбүр итә алмый, әгәр балык булса, үзенең фикерен әйтеп аны яздырырга. Әгәр дә инде ул аңа шушы үзенең милләтен күрсәтүдә ниндидер мәҗбүр итәләр икән, туганнары булса да, аның мөмкинчелеге бар, шалтыратырга эндәшергә. Ләкин мин уйламыйм, бу теге массовый күләмдә булыр дип. Ләкин әлбәттә андый семьялар авыр хәлдә, сүз дә юк. Мин бит әйттем, 500 мең безнең узган сайлауларда үзләренең милләтләрен күрсәтмәде дип. Әлбәттә, бу шулай күп җиракта шушы гаиләләр, аларның күбесе үзләренекен күрсәтәләр, үзләренең милләтләрен, күп җиракта балаларын травмага бирмибез дип, үзләренең балаларын күрсәтмәй калалар. Без бер кадәр туктадык, менә милләтләрне анкетадан да бүлү бармы, юкмы? Анда гел сүз чыга бит инде. Менә безнең халыктан да 10 төрле этноска бүлгәннәр. Анда хәзер халык кем мишәр языла, кем анда типтәр языла, кем болгар, кем фәлән, кем фәсмәтән. Әйеме, анкетада менә түгел, тагын бер кат басым ясап китик әле. Ничек күрсәтелгән милләтләр графасында нинди сүз бар анда? Анда 14-нче пункт. Ваша национальная принадлежность. Ягъни анда бернинди бүлемнәр дә юк. Бернинди бүлемнәр дә юк. Менә сез ничек итеп, шушы менә ул бер графа, бер җыл белән генә бетте. Анда өтер аркылы да юк, эшне күрсәтегез дигән сүз дә юк, дүртне дигән сүз дә юк. Яки анда менә сезгә бирәбез, халык сан алучының кешенең кулында да ниндер халыкларның теге узган сайлау буенча, халык сан алу буенча теге саннары да юк. Андый бернәрсә юк. Менә син ничек итеп шушы бер графада үзеңне күрсәтәсең, шул килеш була. Мин тагын бер тапкыр әйттем. Шул ук син күрсәтәсең үзең язасың микән Әштерхан татары дип мында. Башкасы дипме? Бу барыбер татарлар группасы алдында күрсәтелә. Менә кем кызыксынасы килә икән, алып карасыннар. Ул интернетта бар, һәрбер җирдә бар. Узган 10-нчы елгы халык саналу нәтиҗәләре буенча ничек итеп алар, ничек итеп күрсәтелгән. Хәтта мин әйткән менә үзен берничә халык итеп күрсәткән кешеләрнең хәтта язулары да бирелгән. Шуңа күрә ни өчен теге бары тик санаган вакытта гына аны санаучы автомат өчен билгеләнгән шундый менә теге Әштерхан татарлары дигән ни калган анда, мишәрләр яки анда башкалар, алар бары тик менә шуның өчен генә. Менә бу этносларга бүлү, сез менә бер никадәр әйтеп киттегез, галимнәрнең менә шушы халык санын исәпкә алу барышында файдаланып, этносларны күп санын бер аеру. Әлбәттә, безнең бар институтлар, шуның белән шөгыльләнеп утыручылар, шул ук менә институт антропология, минем Михаил Маклая, булар, алар анда фәлән
безнең галимнәребез шушы мәсьәләләрне тикшереп, гыйльми эшләр язып, һәм башка, әлбәттә, аларга инде кызык, алар кызык, ә безнең күпме икән уртак семьялар, ә күпме икән безнең кешеләр уйлыйлар үзләрен, менә билгелиләр, минем өчен бу милләттә үземне язып куям, тегесен дә язып куям, шуның буенча анализ үткәрергә, шуның буенча шөгыльләнергә. Әлбәттә, алар шушы теләкләрен күрсәттеләр һәм теләгәннәр иде анкетада да менә мөмкинчелек бирергә, шундый графа булдырырга. Булар үз мәнфәгатьләреннән чыгып, үзләренең эшләрен алып барыр өчен анкетада үзгәрешләр кертү тәкъдиме белән чыгалар. Бу чиратында халыкның башын бутый булып чыга. Әлбәттә, бу анкета чыкканчы без аны шушындай галимнәр белән аралашкан вакытта шундый фикерләр булды, ләкин без дә каршы чыктык. Аларга тиеш кеше башын бутамагыз. Менә ничек язып куя, шул килеш була. Аның булай да мөмкинчелеге бар, кирәк булса 2-не, 3-не язырга, 4-не язырга, беркем дә кешене кулына сугып, син алай язма дип әйтми. Инде әлбәттә, аннан соң мин сезгә әйттем, барыбер беренче андый халык юк бит инде. Там рус татар яки анда башкорт рус татар, андый халык юк. Шуңа күрә аларны билгеләү, менә көйләнгән автомат тарафыннан беренче иттереп кемне язасың? Шул исемне ала. Ләкин мин әйттем, әле бар туган тел буенча да ансын да билгели. Илдар әфәнде, менә барыбер теге этнослар дигәндә без бит инде Әстерхан татарлары да дидек, Казан татарлары, Себер татарлары. Себер татарларына килгәндә, алар менә ничектер элегелектән дә шундый агымнар булды һәм шул фикердә калучылар бар. Без татар түгел, менә без нәкъ Себер татары. Бу нәрсәдән килә? Кайберәүләр әйтә, менә Себер татарларына ниндидер өстенлекләр бирер өчен җирле хакимият, әгәр дә сез Себер татары булып языласыз икән, сез ул өстенлектән файдаланасыз. Әгәр дә сез татар гына булып языласыз икән, сезгә мондый мөмкинлекләрне без бирмибез дигән сүзләр дә булды. Юк. Менә бит мин Төмәндә беренче көн булдым. Шушы автономиянең конференциясы узган вакытта, безнең анда автономиянең исемендә дә Төмән татарлары һәм Себер татарлары исем бар иде. Без шунда ук сөйләштек. Бу кайчандыр шулай билгеләнгән, килгән, ләкин ул дөрес түгел. Ул инде барсы да Төмән татарлары һәм исемне дә шулай иттереп куярга. Һәм регион җитәкчеләре берсе дә бер менә ниндидер фикер белән генә булса да сез әйткән, әйдәгез сез менә Себер татар дип язылыгыз, без сезгә дигән андый фикерне әйтмәделәр. Киресенчә, бурчлалар безнең өчен. Нишләп сез бүленәсез анда Себер, Казан татарлары? Сезнең нишләп анда икеш оешмагыз? Автономия, конгресс, анда тагын бар башкалар. Миңа нишләп сез шулай бүленәсез? Нишләп сез бердән була алмыйсыз? Бер оешма булып, матур иттереп, без әзер безгә дә уңай булачак бер оешма белән эшләргә. Сез бит инде бер татар ричкә талсагыз. Әлбәттә, Себер татарларының сөйләшүләрендә, аларның теге диалектларында бар үзенчәлекләр. Безгә шуны аңлап, алар әлбәттә үзләрен теге без Казаннан килмәдек, без тегеннән күчмәдек, без менә монда инде фәлән гасырлар яшәгән дигән аларның андый шундый фикерләре һәм шундый уйлары, аны ихтирам итәргә кирәк. Ул җирле үзенчәлек бит инде. Җирле үзенчәлек, аны аңларга кирәк. Һәм шушы аңлашу белән бергә яшәргә кирәк. Кире тәрмәскә. Безнең кайбер чиракта кире тәрү, сез шулай дип телисезмени? Әйдәгез, алай булгач үзегез барыгыз. Әгәр алар шулай шундыйрак сукалаган чиракта да уртак нигә эшләргә, уртак ниләргә тартырга кирәк. Аларның активистларын янда җиртергә кирәк. Алар белән бергә булырга кирәк. Безнең анда менә шул ук Төмәндә Төмән өлкәсе тарафыннан оештырылган 2 үзәк бар. Тобольскида татар үзәге һәм Төмәннең үзендә штатлар бирелгән. Рәхим итегез, шунда ук төрле түгәрәкләрдә, тел түгәрәкләрендә Себер татарларының кызык тарихын да өйрәнергә мөмкинчелек бар. Менә шуны безгә тагын бер тапкыр әйтәм. Аңларга кирәк, алар да каядыр китергә җыенмый. Алар үзләре татар дип кисәтләр, ләкин аларның бар менә шундый үзенчәлек. Аңларга кирәк. Киресенчә, тагын бер тапкыр әйтәм. Шуңа, сезнең кызык
теге сөйләмегез, диалектларыгыз дип Аларны сакларга һәм үстерергә кирәк. Сакларга үстерергә кирәк. Без тукталып үттек сөйләшүнең башында электрон формада бу анкеталарны тутыру мәсьәләсендә тагын бер кат бераз шәрехләп киңрәк тукталып үттек әле. Электрон анкетаны тутыру формасы ул Россия масштабында моны бүтән 100% кулашланган бүтән кеше эшли аламы? Юк, әлбәттә инде бу кешеләргә мөмкинчелек бирү. Менә кемнең мөмкинчелеге бар электрон рәвештә тутырырга? Бүген бит инде безнең интернет җәелгән. Бер караганда бүтән кешедә бүтән кешедә юк инде. Безнең авылларда без бит инде интернет бар дибез әле. Аның кадәр шөгыльләнмиләр. Әгәр дә Россия масштабында шөгыльләнмиләр. Тагын бер тапкыр әйтәм, бу шушындый мөмкинчелек бар. Әлбәттә, мин уйлыйм, бигрәк тә яшьләребез бу мөмкинчелектән яшь семьялар, яшьләребез бу мөмкинчелектән файдаланырлар дип. Чөнки бит инде замана башка. Шулай. Без шуның аркылы кешеләрне шушы халык саналыгы катнашсыннар дип җәлеп итәргә тырышабыз. Нинди сайтта ничек кирергә тиеш алар менә? Анда күп төрле сайтлар билгеләнәчәк. Әле Росстат бу эш белән шөгыльләнә. Мин уйлыйм якын арада билгеләячәкләр. Нинди сайтларга кереп, нинди порталлар кулланылачаклар, кемнәр белән алар килешү төзеп, аларны тартачаклар. Булар барсы да менә шушы якын арада ахырына кадәр билгеләнеп бетәчәк. Бу тагын бер тапкыр әйтәм, бу безгә дә, чөнки әгәр дә алар кагаз белән генә булса, иренеп яшьләр анда бигрәк тә кулланмаска да мөмкин. Нәрсә мин монда тутырып ятам? Интернет аркылы оператив рәвештә тизрәк тә булачак һәм уңайлы да булачак, эшкәртү өчен дә уңайлы буларак. Кабатлаулар булырга мөмкин түгелме? Мәсәлән, ул инде бу гаилә дип әйтик, электрон формада үзен бирде, моңа җан исәп алучыга килеп буларның фатирына. Юк, ул электрон биргән кешегә кабат килү юк. Сез әйттегез, анкеталар берничә телгә тәрҗемә ителгән. Менә бу телләрне нинди форсаттан, нинди критерийдан чыгып сайладылар? Мин бу сорауны менә үзем безнең түгәрәк өстәле булырга тора. Мин шу бу сорауны үзем бирмәкче булам. Чөнки анда нинди телләр? Кызык кына телләр. Яхшы инглиз, кытай теле аңлашыла. Татар, башкорт, бурят, тува, калбык, тел. Менә миңа биргән алар тарафыннан информацияда менә шушы телләрне күрсәткәннәр. Бәлки алар күбрәк тәдер әле, менә тагын бер тапкыр әйтәм. Ягъни аның ни өчен бу телләр икәне әле сорау җавап юк бу сорауга. Юк, җавап юк, нишләп бу шушы телләр алынган икәне. Шуңа күрә якут теле күрәс күпмедерәктер менә хәтта төрки телләренә ягына таба теге ничектер теге авышу да бар. Менә якын арада шушы түгәрәк өстәл безнең узачак. Мин әлбәттә бу сорауны бирәчәкмен, шушы халык саны оештыручыларга бигрәк тә Росстатка әйтегез әле, нинди күзаллап шушы телләр булды икән, тагын юк микән? Тәрҗемә итүчеләр. Мин уйлыйм, бәлки монда нәрсә дә бардыр дип, чөнки алар регионнар белән эшлиләр һәм регионнардан информациялар. Сез нинди телләрдә теләр идегез, сезнең өчен әһәмиятле анкетаның булдырылуын дип. Күрәсең, шушы өлкәләр, республикалар үзләренә шушы телләрдә дә кирәк дип санаганнар һәм шушындый теге мөрәҗәгать белән шушы оештыручыларга чыккан, әләр әлбәттә инде аныга риза булып ризалашканнар дип. Башка өлкәләр, башка республикалар күрәсең, бу мәсьәләдә кирәк дип санамаганнар дигән мин фикерне әйтәсем килә. Без инде әйтеп үттек, менә бу җан исәп барышында без барыбер Россиянең төп түгел 100% халкында кулашлый алмыйбыз. Менә монда плюс-минус ул күпме булырга мөмкин, әйеме? Һәм ни дәрәҗәдә без объектив дип саный алабыз аннары. Менә бу җитешсезлекләрне дип әйтик. Бу минусларны. Әлбәттә 100%-ка чыгу авыр булачак. Ләкин барыбер мин сезгә әйттем бит, безнең бар мөмкинчелек, менә әгәр дә инде без анда ул семьяга барып җитә алмаганбыз, яки анда ул юк, булмаган,
барыбер менә шушы административ кәгазьләр аркылы максималь рәвештә аларның ул кешеләрне бар билгеләргә, әлбәттә безнең ниндидер күрсәткечләребезгә без ирешә алмыйчакбыз инде. Мин узган ел нәтиҗәләре буенча әйтәм, менә тагын бер тапкыр әйтәм, 5,5 миллион узган җан исәп. Узган җан исәп 5,5 миллионны без бары тик койдык. Менә шушының кадәр кеше катнашмады дип. Һәм әлбәттә инде аларның ниндидер алар турында менә шул кыскача гына, шул китаптан алынган кыскача гына мәгълүматлар бар. Шуңа күрә әлбәттә тагын бер тапкыр әйтәм, безгә кирәк максималь рәвештә шушы бөтен информацияны җыярга, чөнки ул барысы да әһәмиятле, аның милләте дә әһәмиятле, аның теле дә әһәмиятле, аның көнкүреше дә әһәмиятле. Безгә бит тагын бер тапкыр әйтәм, буларның барысын да белергә, алырга һәм аннан соң дәүләт эшчәнлегенә, җәмгыятьнең хәрәкәт итүенә элеп куярга кирәк. Тагын бер тукталасы пункт, без инде берникадәр әйтеп үттек, сүз барышында туган тел графасы. Моңа безнең бит татарлар арасында үз ана телен белмәгән татарларыбыз да бик күп. Менә алар туган телен кем дип яздырырлар микән? Сөйләшкән телен, әгәр дә инде ул милләтен татар дип шын мәгънәсендә яздыра икән, мин исемем, фамилиям, отчеством да татар, әби, әтияним да татар, милләтен татар итеп яздыра. Туган тел дигәндә сорау килеп туарга мөмкин. Мин бит татарча сөйләшмим. Мин телне бит бөтенләй белмим. Бу кеше нинди сайлау арасында калырга мөмкин? Милләтен татар дип күрсәтә. Туган телен рус дип яздыра мәсәлән. Туган телне бында да әлбәттә без бит аның өстеннән торып, аңа мәҗбүр итә алмыйбыз. Мин инде һәркем үзенең ничек итеп аңлый. Ягъни ул татарлар белсеннәр иде, әгәр дә ул туган телен рус дип яздыра икән. Менә сез тагын бер карагыз, монда бит ваш родной языкта, анда рус теле буенча аерым графа бар. Знание русского языка. Син анда язып кой. Знаю русский язык. Инде ваш родной язык, минемчә, минем аңлавым буенча, татар теле. Шулай да, Илдар әфәнде, әгәр дә ул кеше татар, милләтен татар, туган телен рус дип яздыра икән, аны автомат рәвештә милләте рус булып китә. Юк, татар. Татар булып китә. Татар. Соңгы соравым, сез бер интервьюгызда, менә безнең әле анда шушы бар кайбер тәкъдимнәр дә киләчәккә туган телләре буенча нинди телләрне сез тагын беләсез дигән, шуңа күрә бәлки әле ул теге камилләшер, берникадәр үзгәрешләр булыр. Хәзер түгел, менә хәзер саналуга түгел, киләчәктә андый фикерләр бар, тагын да күбрәк белергә, менә шушы туган телләре буенча, кешенең башка телләрне белү буенча, аның ничә телдә ул сөйләшә, анда ничегрәк фикерли, уйлый, бу турыда уйлыйбыз без. Сез бер интервьюгызда татарлар өчен Россиядә халык саны буенча 2нче урында калу үз максат түгел дигәнсез. Безнең өчен үз максат нәрсә? Мин нәрсә дип әйттем? Без барыбер 2нче булабыз. Мин моңа ышанам, шуңа күрә бу турыда теге менә үлсәк үләбез, барыбер без теге 2нче булабыз дип алай андый борчу юк андый. Андый борчу юк. Алай борчуларга кирәкми дип саныйм. Шушы халык санын акыллы иттереп, башка халыкларга үрнәк күрсәтеп, аларны кимсетмичә, үзебезнең күп санлы икәнебезне күреп, үзебезнең без татар булганыбызга горурланып, менә шушлай алырга кирәк. Теге менә теләсәң нишлә, син давай анда татар булып языл, иначе без анда 2нче булмыйбыз. Биттек, менә андый паника булырга тиеш түгел. Мин шул турыда шулай итеп үз фикеремне әйттем, шул турыда гына сүз бара. Илдар әфәнде, сезгә бик зур рәхмәт. Менә шушындый төпле
җавапларыгыз өчен. Чыннан да бу инде безнең тамашачыларны, безнең халкыбызны ел дәвамында әле борчып тора торган барыр тема булачак. Без әле бу темага үзебезнең тапшыруларыбызда инде әле кабат-кабат әйләнеп кайтабыз. Шулай да инде безнең тамашачыларыбыз, безнең татар халкы күпмедер дәрәҗәдә анык һәм үзләренә ятышлы кирәкле мәгълүматны алганнардыр дип, һәм үзләренә тиешле нәтиҗәләрне ясарлар, чыгарлар дип. Бик зур рәхмәт сезгә, алдагы уңышларыгызда уңышлар телибез. Рәхмәт.